Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Сіз бүгінгі эстрадада филармонияның орнын сіз бүгінгі татар сәнғатында филармонияның орнын ничек белгілер едіңіз? Әлі көбейтінде міне бірден бір орын болған. Қазірдегі әркімге мүмкіндік бар, әмма филармонияда эшлейді. Сіз ничек белгілейсіз мына орнын? Siz birinci hayırlı günüyseniz, siz üzerinizden sırav içinde cevap da koyduğunuz tesli, birdiğiniz tesli. Biz iki sistema turunda söyleşebiliriz hayır sizden bile. Birincisi Sovet sisteması, filarmoniyanın doğan çırı, bulgan çırı. Hem ikincisi bugün bazar münasebetleri turunda söz var. Bazar münasebetleri ol elbette monopoliyani öne bitirmey, anaga konkurensiya kerak. Şuna göre bugün günde jır sәнгатендә de, başka ekonomikanın başka ülkelerinde de elbette zor konkurensiya her kimge irek berilgen. Ol kişi şunlardan çıkıp iş ite, özünün продукциясын алга таба сире, һәм шунлыктан монда филармонияны bir işten kararga kerektir instrument buluraq da, mümkünlük buluraq. Şuna göre min mine özümnün indi köp tapqırlar etkenim var, qadqi fikrim var, ol minim kinnen kin nığıgına var andi fikir. Filarmoniya biz eğer de Tatar istradası dip eytəbiz indi siz indi istradını gözəlində tutasız bit mine әлеге sözünə sıraganda şuay bit. İstrada turunda сөйлейбіз екен, onun бүгінгі дәрежесін әйтергә тырышабыз екен, ул вакытта без сезнең белән шартлар тудырырга тиеш. Шартлар, бул шәхси кеше үзенә үзе шартлар тудыра алмый. Ул, мәсәлән, bir матур зал булдырып куя алмый үзенә, үз исеме белән атап, мәсәлән, нинди генә зур җырчыны алсак та, үз залын ул булдыра алмый, чөнки ул бик зур чыгымнар, анда ул дәүләтсез эшләнә торган эш түгел. Бу дәүләт политикасы. Һәм әйтергә кирәк, әгәр дә филармония бүгенге көндә заманча технологиялар белән эшләнелгән залда, заманча яшьләр килеп, заманча алымнар белән зур тамаша эшләргә булыша ала икән, менә аның тип нәкъсәсе шушында. Ул үз чиратында безнең җырчыларны, җәмәгать эшлекләрен тагын да бу эшкә җитдирәк карарга индеп торачак. Монда инде гафу итегез, ниндидер теге үтеп барышы гына кирип концерт куеп булмый. Монда бик нык әзерлек белән килергә туры киләчәк. Шуңа күрә мин менә киләчәктә уйлыйм, бу мәсьәлә әлбәттә бәйле менә филармонияныңмы булсын, ул башка оешма дип атыйкмы без аны, шушындый мөмкинлек шартлар тудыру белән. Менә минем җавабым. Заллар дигәндә бездә бит мәсәлән заллар җитәрлек кебек. Дөрес, biz әлбәттә бу темага шулай ук сөйләшкәнебез бар. Мин хәтерлим, Илһам абыйның шулай килдереп кенә сөйләгәнен, элек авылларга баргач, клублар булмау сәбәпле конюшняда концерт куйганнар. Димәк, концерт куер өчен бернинди теге шартлар кирәк тә түгел дисә, әмма дә ләкин замана алга бара. Урамда да менә Сабан туйда җырлыйлар бит, КамАЗның ниләрен ачып куйдык, бортларын. Менә сезгә сәхнә. Һәм шушында концерт бирәбез. Әлбәттә кешегә теге. Бүген хәтта ки мин сезгә әйтергә тиешмен, бүген җыр гына тыңлап утыру ул уже кичәге көн. Бүген тамаша кылу модада. Бүген кешегә аз моңланып кына җырлаган җырчыларга карап утыру. Шуңа күрә бүгін яңарак формалар керек, зәуқлырак керек.
жауаплырақ керек эш итәргә. Шул вакытта гына минемчә теге беренчедән тамашачыны үз артыннан йөртергә була, икенчедән тамашачының зәвыгын күтәрергә мөмкин. Өченчедән ул теге чит илләр, чит халыклар белән сөйләшкәндә әлбәттә үзеңнең культуралырак һәм алга киткәнрәк халык булып күренер өчен кирәк. Bizim özgərişir festivalimizden opera tiyatrında şular mesela Tatneft arenada da olsa eğer de çok kişiler gerek olsa siz күзе Allah'ın şoşu siz Allah'a etergen ideya ol nindi bulurlar deyiş ana tüp kriteriyleri nindi bulurlar deyiş. Siz zal турында сорайсызмы? Менә беренчедән моның өчен әллә кая барып йөрергә кирәкме? Менә Мәскәүне алсак, анда 2 зал бар бик алга киткән. Беренчедән Кремль залы. Анда бик заманча ут технологияләр алга киткән. Крокус Сити холл шулай ук. Бу залларда инде үзегез күреп торасыз, теге мәртәбәле җырчылар, чыгыш ясыйлар. Аларны менә беренче каналлар күрсәтә. Ул бит бер яклы гына түгел. Ул күп яклы. Менә бу тәрбия бара. Зал эчендә генә бикләнеп калып булмый. Бүген замана шул хәтле алга китте. Элек ниндидер бер концерт куйсаң, синең ул концертың менә шушы минутта шушы халык өчен генә иде. Да аны газеталар язып чыгарга мөмкин иде берәр атнадан, шулай бит. Бүген шушы моментта әлеге тамашаны тамаша залында гына түгел, читтә интернет челтәрләре аша һәм башка телевизион тапшырулар аша күрергә мөмкин. Ул уже форманы тудыра. Ул уже тәрбияли шушындай алымнар белән. Тамашачыны тәрбияли. Һәм ул әлбәттә шушы залның алга китешенә бик зур роль уйный. Шуңа күрә минем исәпләвемчә һәрбер куелган концерт ул булырга тиеш бик югары дәрәҗәдә. Бүген монда аның зур проблемалар тудырды, менә шушы үзлеккә генә кайтып калуы. Мәсәлән, моның плюслары булса, минуслары да бик зур. Худсоветлар мәсәлән юк, режиссерлар эшләми, концертта хәтта җырчы дип алыйк инде, ул үзе киен яза, үзе шигырын яза, үзе шуны башкара, үзе уйнарга да мөмкин, хәтта ки мин уйламыйм, менә бер кешедә шулай теге 7 төрле талант булса да, аның бер ягы бар, китек була бит инде. Минемчә, композитор ул аерым бер профессия. Җырлау ул икенче профессия, шигырь язу ул өченче профессия дип уйлыйм. Шуңа күрә менә бу әйберләр бер сартыннан берсе тарта. Һәм әйтергә кирәк, менә без теге зур зал турында сөйләшәбез икән инде. Монда әлбәттә теге шилеп эшле әйберләр сита аша төшеп калачак. Күбесе. Siz менә ышаныч бармы ниндидер менә шушы төзеләчәк менә бүгенге икътисади вазгыятьтән чыгып менә бездә ничә еллар? Минем но кризис аның бер вакытта да беткәне дә юк. Мин сезгә әйтергә тиешмен шуны иң алга китеш була, нәкъ менә сәнгать ягыннан, культура ягыннан иң алга китеш була иң авыр чорларда. Менә мәсәлән, карагыз әле, филармониянең тууы туры килә 37нче еллар. 37нче елда филармония туа, 39нчы елда опера театры ачыла. Симфоник оркестрлар менә шушы чорда туа. Ахыр чиктә 45нче елда консерватория ачыла. Сез күз алдына китерегез, нинди авыр чорлар. Шулай бит. Һәм шуннан соң ниндидер бер
тукталып тора. Ә менә 54 жылда Мәскәүгә бару. Сез ул вакытта хәтерлисездер, безнең ул декадага барганда натурализм була. Сәхнәдә декорацияләр натураль бүрәнә икән, ул бүрәнә ята сәхнәдә. Күз алдына китерәсезме? Декоратив эшләр эшләнми торган була. Шунда барып кайтканнан соң шушы Мәскәү критиклары белән очрашулар була бит инде анда. Һәм шуннан соң менә декорация дигән теге реаль декорация түгел, менә ясалма әйберләр керә башлый. Аннан соң чыр китә, менә шушы чырлардан китә, менә Илһам Шакировлар, шул ук Вагаповлар, чыры, Зифа Басыровалар, менә ул бер плеяда килеп чыга. Күрәсезме, ничек этаплап бара. Шулай бит. Һәм 90-нчы елларны күз алдына китерегез. Менә шушы совет системасыннан хәзерге системага күчү чорында нинди зур бер шартлау була. Күз алдына китерәсезме? Нәкъ кризис чорларында бит. Акчалар алыша шул чорларда. 61-нчы елларны сез хәтерлисез. Минемчә, монага без элгәреп җиттек. Безнең нәрсәгә кирәксең ул дигән кеше юк бит. Бүген андый сорау куймый кеше. Монага безнең җәмгыятебез элгәреп җитте. Әмма дә ләкин безнең бик зур үзебезнең, әгәр дә татарга килгәндә, бик зур үзебезнең кимчелегебез дип саныйм мин бар. Ул да булса безнең бүгенге көндә бәлкем теленә йөртүчеләрнең кимүе. Аңлайсызмы сез мине? Безнең бит инде ничек кенә банальны булмасын, авыл биреп торадыр безнең телне. Шәһәрдә бит күп кенә җегет кызларыбыз безнең татар телендә аңлашмый. Алар ул телебезне югалта барабыз, без позициябызны бирә барабыз, бу очракта кызганычка каршы. Менә ул соң булмасын иде. Залда булыр. Тамашачысы бәлкем ул күлемдә булмас. Менә нәрсәдә курку. Күз алдына китерәсездер инде. Менә шушындай бар инде. Уйлар. Түгел генә эстрада җырчылары тарафыннан шундай фикер әйтелгән инде. Безгә ниндидер теге контрольдә тотучы орган кирәк дигән шундай фикер әйтелгән. Сез моңа менә ничек карыйсыз? Менә президент әйтелгән эстрадага мөнәсәбәтен үзенең белдерде. Ниндидер үзгәрештә кертергә тырышты. Сез ничек уйлыйсыз? Менә эстраданы ниндидә булса контрольдә тотарга кирәкме, ниндидә булса формада, әллә ул ирекле яшәргә тиешме? Контрольдә тотарга монда төрле фикер булырга мөмкин. Әмма дә ләкин тарихка күз салгач, мин күрәм, ул эстрада бер вакытта да контрольгә тотарга тырышканнар аны, ул бер вакытта да контрольгә кермәгән. Эстрада ул менә нәрсәдә хикмәт. Безнең бит беребез дә бүген әйтә алмыйбыз. Менә берсе көнгә кем популяр җырчы була. Аны бер кем әйтә алмый. Бер көтмәгәндә, бер уйламаганда бер теге урысча әйтим, незрачный гына кеше килеп чыга да, һәм халык тартылып шунага йөри башлый. Мин саныйм, ул эстрада ул халыкның халәте. Бүгенге халәте. Ни өчен менә мәсәлән теге чорда менә шушы артист популяр булган, шул ук артистны менә бу чорга китереп тыңлатып карыйбыз, халык җыелмый, халык килми. Ул халык ул этапны узып киткән. Анага менә бүген менә бу аның халәте шушындай. Чор узып китә, тагын 1-2 елдан бүгенге популяр артистларыбыз, алар ничектер тагын шәүлә артында калалар. Караңгылык ягында. Сез мине аңлайсыз. Чөнки мин уйлыйм, эстрада ул менә халыкның бүгенге халәте. Аның яшәеше, аның көнкүреше, аның кәефе. Менә шушы ул. Шуңа күрә бүген без аны контрольләргә алырбыз, законнар чыгарырбыз, әмма дә ләкин берсе көнгә ул закон бу җирдә уже эшләмәячәк. Чөнки халык үзе дә анардан китте һәм ул менә булай.
Әлбәттә, сезнең сорау ул ике катламлы. Бу бит әле икенче яктан халыкның күпләп, күләмләп тәрбияви дигән ягы бар. Тәрбия ала торган ягы. Монда без инде менә Айдар Фәйзрахманов белән еш кына бу темада да сөйләшәбез. Менә аннан соң Минтимер Шәриповичның бер фикере бар. Авыл бик каты консерватив җир. Демократик һәм консерватив булган җир. Анда бит демократия да бик көчле. Һәм шушы әйбер саклап килмәде микән безнең телләребезне, гырыф-гадәтләребезне? Һәм мин үзем җавап та бирәм, шуны ашап та тора. Нәрсә генә килмәсен, нәрсә генә булмасын, авылда алар үз фикерендә, үз дөньясында кала бирәләр. Нинди генә жаңалык кертергә тырышсак та. Һәм ул, әлбәттә, бу сәхнә өлкәсендә дә кабатлана инде шушы әйбер. Әйе, миңа еш кына әйтәләр, нишләп менә бу артист монда чыгыш ясый? Нишләп моны? Минем нинди хакым барсың? Тамашачыга барып әйтергә, син менә бу артистка кер, бусына кермә. Аның үзенең ичке халәте шушы артистка барырлык. Бәлкем мин анда үзем киреп утыра да алмыймдыр, тыңлый да алмыймдыр жарты җырында. Хакым бармы соң минем икенче кешегә әйтергә? Кемнең хакы бар? Кем тыя бу эшне? Законмы? Тогда ул вакытта бит без бит конституциянең иң беренче пунктына каршы киләбез. Һәркем хаклы культурада һәм башка җирдә үзен сынап карарга. Мин инде якынча әйтәм. Бу бит конституциядә язылган. Бу бит әллә качанғы закон. Алайса, сез шулай дип әйтергә телисезме? Менә бүгенге татарның күпчелек турында сүз бар инде. Нинди икәнен беләсең кирәк икән, менә иң популяр җырчыларга кара. Юк, мин алай дип әйтмәс идем. Мин алай дип әйтмәс идем. Сез хәзер әйтәсез, теге бутарга кирәкми, бу күбрәк халык җыелган артист, ул шушы халыкны билгели торган фактор дип. Булар икесе ике төшенчә. Халык бит анарга матур тормыш кирәк халыкка. Анага эшкә барырга кирәк, балаларын тәрбияләргә кирәк, хезмәт хакы булуы кирәк. Шулай бит инде үзенең тормышын алып барырга кирәк. Сез әйткән әйбер ул менә шушы әйберләргә җавап бирә торгандыр инде. Анага нәрсәгә уйланып торга, мәсәлән, опера театрына барып, опера тыңламаганлык белән без аны бит гаепли алмыйбыз. Җитер вакыты ул үсер, может быть, үзе эштән вакыты килеп җитер, ул менә анда кереп утырыр. Менә мин бу очракта саныйм, тагын бер әйбер теге әйтеп китәсем килә. Мәсәлән, күп кенә Россиянең шәһәрләрендә, менә Волгоградларда мин беләм, музыкаль театрлар бар бит. Безнең халык бик музыкаль халык. Шуңа күрә без теге Кәрим Тинчурин әсәрләрен, без инде теге гасыр башыннан менә куелган әсәрләр бит инде, Казан сөлгеләре, шулай бит. Анда җырлы, моңлы тамаша бара, шулай бит. Хәтта күп кенә концертларыбыз безнең спектакль кебегрәк оештырыла. Шулай бит. Без уйнап бирә, без концерт куймыйбыз. Без спектакльләштерелгән концерт дип атарга яратабыз. Шулай бит. Безнең нечкәлекләр монда бик күп. Теге театр мәсьәләсен җипләп әйтсәк, шул театрның булмавы аркасында, бездә булмавы аркасында, менә шушлай ул хаотичный рәвештә халык ташламый. Халык аны үзенчә тудыра, әмма ләкин без аны әз генә соңга калыбрак ташлыйбыз. Бу бит баскыч менә опера сәнгате өчен. Менә бу музыкаль театрның булуы. Аңлыйсызмы сез?
ул әйтик җитди һәм җитди түгел дип белмим, но простойрак жанр дип алыйк инде. Менә музыкаль театр. Һәм икенче ступень ул бит инде опера сәнгате. Шуның янында ук. Без дип әйтәм инде Татарстанда улай бер бездә кызганычка каршы эшләнмәгән. Минем фикеремчә, ул безгә әзрәк кенә теге опера театрыннан теге яраклаштырып тора. Биегрәк тора. Менә бүген эстраданы тыңлады, иртәгә опера театрына барып утыр, мәсәлән. Әлбәттә, монда халыкны гына гаепләп булмый, безнең шартларыбыз да юк. Аны тиз генә узып булмый. Музыкаль театр кирәк. Музыкаль театр булырга тиеш. Безнең халык җырлы халык. Безнең халык бик ярата спектакльләр. Ул аны телендә саклап килгәндер, бергә туплап та торгандыр. Монда бик күп сорауларга җавап табырга була. Менә бу театр сәнгатендә дә. Минем фикерем шулай. Менә музыкаль театрның булуы кирәк иде, шарт иде. Һәм ул булырдыр да. Булмаса, аны инде менә шушы театрлар ул үз өстендә, үз җилкәсендә алып баралар. Менә сез әйттегез бит, менә бу зал идеясы әйме, сез ничек уйлыйсыз, менә алай булырга мөмкин түгелме? Залы булыр, менә сез әйттегез бит, халыкка берничек әйтеп булмый, монда кермә дип. Бәлки килешүсе булмас. Аны мәсәлән, югары заводлы җырчыларны алар хәзер популяр да түгел. Без бит менә зал дигәндә сөйләшәбез, сез үзегезчә күз алдына китерәсез залны, мин үземчә күз алдына китерәм. Мин күз алдына китерәм. Менә бер ул булырга тиеш һәр дөнья күләм шушындый практика. Бер зал гына тезелеп куелмый, бер зал. Вот килеп керәсең дә, анда бер зур зал гына, алай түгел. Анда берничә зал. Анда бар, мәсәлән, шулук бер залы, 500 кешелек театр залы, музыкаль театр. Бер зал. Икенчесе бер 3000 ярымлы зур эстрада залы. Ул эстрадага микрофоннарга җайланган зал инде. Анда акустика башкача эшләнелгән. Һәм акустика белән эшләнелгән 3нче зал ул инде 1000 ярымлар тирәсе дип күз алдына китерәм инде мин үземчә. Һәм анда төрле симфоник оркестрлар, халык уен кораллары, ансамбльләр, инструменталь ансамбльләр турында сүз бара. Шундый эш залы булган. Бу минимум. Бу менә минимум, но бүгенге көндә Татарстан өчен ул бик зур алга китеш булачак. Чөнки менә без бүген 600 урынлы залда утырабыз. Безгә бик кысан. Без бүген күбрәк булмау белән, бу залның булмау белән күбрәк югалтабыз. Вакыт та безгә каршы эшли. Һәм аның андый залның булмауы безнең зур гына специалистларның булмауы белән дә. Бүген менә мин сезгә әйтергә тиеш. Концерт өлкәсендә эшли торган режиссерлар юк. Алар бар. Алар мавыгучылар, алар опыт белән генә эшлиләр. Алар теге белем алып, үзләрен шушы өлкәгә посвящать иткән кешеләр түгел. Алар теге, ничек кенә яңгырамасын инде, алар акча эшләп алар өчен генә, вакытлыча гына, бүген генә режиссер булып алалар. Мин әйтмим, алар начар эшлиләр дип. Әлбәттә, аларның кулы кергән концертлар, алар югары дәрәҗәдә узалар. Мондый теге мин санаган теге үзе җырчы, үзе биюче, үзе шигырь язучы һәм җыр язучы җырчы концертына караганда, әлбәттә, тегеләрнең кулы кергән концерт ул югарырак дәрәҗәдә уза. Менә бу зал булса, монда инде аның тавыш куючы режиссерлар бүген юк. Бүген бик зур проблема. Күп укытып чыгаруга карамастан, без бүген
бик нык аларны менә үзебез астында тәрбияләргә туры килә. Менә филармониягә алып, ул булырга мөмкин культура өлкәсеннән дә түгел, ул технарий булырга мөмкин. Без аны алабыз һәм өйрәтәбез. Ул практика аша өйрәнә. Безгә бит инде төрле группалар белән, төрле шушы ут куючы режиссерлар, тавыш куючы режиссерлар килеп керәләр. Аларның эшләү принципларын без күрәбез. Һәм безнекеләр шушында еллар буе утырып, алар яраклашалар. Менә аны гади тамашачы күрмәскә дә мөмкин. Бит аның үзенең законнары бар. Мәсәлән, сез күлмәкне алыштырып чыгасыз сәхнәгә. Әгәр дә без аны ут белән билгеләмәсәк, сез күлмәк алыштырганны, ул күренмәячәк. Менә сез хәзер, мәсәлән, ак киемнән чыктыгыз, аннан соң сезнең концерт барышында bir артист безнең 7-8 күлмәк алыштырды. Bir концерт эчендә. Бу әйбәт әйбер. Кием ул шулай ук бер тәрбияви усул. Ул матурлык. Һәм без аны ут белән күрсәтергә тиешбез. Аны свет ут куючы режиссер аны күрергә тиеш. Тамашачы аны күреп тә тормас, әмма ләкин ул күрәчәк костюм алышканын. Менә күрәсезме, аның нечкәлекләре бик күп. Әле мин булай тегестән генә сезгә сөйлим. Шуңа күрә, әгәр дә теге зал килеп чыкса, анда инде аның башка төрле дәрәҗәдә эшләячәкләр. Шартлардан тора бит бөтен әйбер. Һәм мин монда бөтенесен әйтәм, телевидениедә шул ук. Телевидениедә шул ук. Әгәр дә безнең мөмкинлекләр шартлар тудырабыз икән, анда яхшы операторлар киләчәк, яхшы тавыш режиссерлары, аның инде әлбәттә хезмәт хакы белән генә түгел бөтен әйбер. Хезмәт хакы ул аннарсын китереп чыгарачак. Кызганычка каршы безнең илдә, бездә, Россиядә тагын бер дөрес түгел дип саныйм әйбер бар. Ул безнең ничек дип әйтим, возрождение дип атала уланнары. Менә без үтереп бетерәбез, юкка чыгарып, нольгә төшереп куябыз. Һәм бик күп акчалар, башка әйберләр хисабына шушук әйберне аннары тудыра башлыйбыз. Бит мөмкин булыр иде теге шуны бетермичән возрождать итү дигәнне кулланмыйчан гына шушында бик зур әзерлек белән килергә. Без югалтып бетерәбез бөтенесен, кыеп бетерәбез. Үзебезнең шушы игътибарсызлык аркасында. Килешәсезме бу әйбер белән? Менә мине әйтергә тиеш, булар яңа профессияләр, менә мин санаган профессияләр, алар яңа профессияләр. Мин сезгә әйтергә тиеш, 2005 елда безнең филармониядә тавыш аппаратурасы юк иде. Бөтенләй юк иде. Тавыш аппаратурасы филармониядә юк иде. Бу бит инде менә сапожник без сапог дип әйтәләр бит. Ул менә безгә туры килә торган әйбер инде. Филармониянең үзенең залы юк иде 2007 елга. Сез күз алдына китерәсезме? Менә ул нәрсә. Күз алдына китергез, әгәр дә менә башка төбәкләрдә кебек, менә безнең күршеләрне генә алырга кирәк инде, мәсәлән, Новгородта, Нижний Новгородта филармониянең Кремль эчендә залы бар. 1000 жарым. Самарада 1000 жарым зал. Шулай бит. Ульяновскида 1000 жарым зал. Алар зал буларак төзелгән бит. Ниндер конференциялар үткәрә торган заллар түгел. Мин бит сезгә әйттем, конечно, турында. Концертны кая да куярга буладыр. Әмма ләкин бүген алай гына җиңел генә узып китә торган түгел бу мәсьәләне. Бу халыкны тәрбияләү, бүген халык әгәр дә концертларга җыри икән, ул җыри. Мин сезгә әйтергә тиеш җыри. Бүген безнең филармониядә аена 31 көн булса, 39-40-42 чара үткәрелә. Шимбә, якшәмбе көннәрендә инде, якшәмбе көнендә 3 концерт. Шимбә көнендә 2. Дүшәмбе көннәрендә без көндез концерт куябыз. Аллар өчен. Нидән бу? Бу әлбәттә вазгыять. Без бүген нигә рынокка, базарга үзебезнең продукцияны чыгарга тиеш.
Без аны сатып карарга тиеш, булдырып карарга тиеш. Һәм әйтергә тиешмен сезгә, монда безнең шактый зур үзебезнең уңышларыбыз да бар. Но җитешсезлегебез, мин сезгә шулай әйттем, ул инде әлбәттә безнең хыялыбыз менә шушындай зур матур зал булдырып, тамашачыга да шартлар тудырып, шушында матур килеп, ул бит концертка бару үзенчә бер йола, зур йола. Син иң матур костюмыңны киергә тиеш, күрмәгәнне киергә тиеш. Синең үзең белән матур кәефең булырга тиеш. Әгәр дә ул булмаса, син аны матурлап кайтарга тиеш. Ул бит бер зур әйбер, менә шул ук мәчеткә бару кебек. Син чиста арынып эшләргә тиеш бу эшне. Ниндер чиста уйлар белән. Сез анда баргач килергә тиеш, яки еларга тиеш. Тукайда бит шулай яза. Моның өчен шартлар тудыру менә шушы инде. Син тамашачыны да күз алдында тотырга тиеш, һәм менә бу яктан артист ягыннан да безнең менә контролебез шул булырга тиеш. Ул артист ялачак ул сәхнәгә әзерләнмәгән килеш чыгарга. Я булмаса начар әзерлек белән эшләргә. Әйткәндә менә бу эстрада карата тәнкыйтьсез менә шушында тәрбияли алады мислимә, текстларга карата, мәсәлән, текстларына карата. Только шушы гына юл дип саныйм. Менә бердән бер дөрес юл шушы юл дип саныйм. Әлбәттә, үзгәрешле булсын, башка концертлар булсын, концертлар күпме-күбрәк шул яхшы ул, сүздә юк. Аның бит теге әйткәнемчә үзенең тамашачысы бар. Без бит сезнең белән күрәбез, әгәр дә ул җырчының барып чыкмый икән, аны тамашага җөрүгә туктыйлар. Ул инде эзләнергә мәҗбүр. Алай түгел, мәсәлән, кемдер тыңлыйсың, гел алай гына түгел, мәсәлән, аның җырлары бик зәвыксыз дип әйтергә була, кеше аңлай ди. Вакытлыча бит. Бер вакытта да теге 3 ел, 5 елдан артык торган җырчылар бик әз бит. Менә халык җыеп. Алар бит бармак белән генә санарлыклар. Ну, соңгы сез китегез хезмәт хакында, менә шулай эстрада җырчыларны ишеткән бар. Эстрада җырчылары менә ничек әйтергә, хәерче хәлендә кайберәүләр хакында сүз бар инде, популярлар тогыды. Алар үз көннәрен үзе күрәләр. Алар ничек тә булса базар шартларында яшәргә тиеш дип сез ничек уйлыйсыз? Менә хезмәт хакы акча ул билгеләүче фактормы, әллә киресенчәме кешенең үзе аның хезмәт хакын ияртеп йөргән? Менә кем әйтә аны? Әйтә шул кеше, кемнең халык белән проблемалары бар. Менә бүген заллар җыеп җырлаучыга барып, әгәр дә бик зур хезмәт хакы без якынча әйтик, хәтта ки 500 мең, 1 миллион тәкъдим итсәк, бер айга, ул килешмәячәк. Без әйтсәк, җырлап җырлыйсың, әмма ләкин сиңа без менә шушы хәтле түлибез. Икенчесе, менә безгә киләсең дә, без синнән элеккечә филармония булган кебек, бөтен эшләгән акчаңны шушында филармония калдырабыз. Үзеңә менә хезмәт. Ул кеше килешмәячәк. Ә менә кем халык кем йөрми, ул инде әлбәттә безнең арбага утырырга тырышачак. Ул ничек бирсәк тә ул әйтәчәк: "Әс, күбрәк кирәк" диячәк. Монда менә шушы фактор гына. Бүген базар мөнәсәбәте. Без торабыз, нәкъ шул хәтле күпме без торабыз. Күбрәк биреп булмый безгә. Азрак та биреп булмый. Сез тагын бер генә сүз килгәндә менә ничек уйлыйсыз? Татар телен саклау турында нәрсәләр әйттегез, филармониянең ролен ничек билгеләдегез? Менә чит илләрдә, бүтән регионнарда үткәрелгән концертлардан, чаралардан чыга. Менә мин бүген горурланып әйтәм инде, бездә менә Айдар абый Фәйз Рахманов эшләп йөри. Аның ансамбле бар. Фольклор ансамбле дип атала. Менә ул булдыклы җегет дип саныйм мин. Ул үзеннән генә чыгып, менә үзенең опытын
опыт жиып, инде опера театрынан пенсияға шыққаннан соң, шушы үзіне теге таныш булмаган өлкә дип әйтим, таныш булмаган теге коллектив җыеп карамаган дип әйтүем. Аның багажы бик зур. Ул музыкаль нәселдән тирән тәрбия алган кеше. Һәм бүгенге көндә Татарстан өчен, именно татар милләте өчен ул алыштыргысыз зур эш алып бара. Аның мин аны күрәм, менә бию түгәрәкләренә килеп керәсең бит инде, каядыр туры киләсең, әйме? Шушы фольклор ансамбленең музыкаларына балалар биеп яталар. Аларның ул ритмына туры килә. Һәм мин сезгә әйтергә тиешмен, безнең гадәти тамашачыбызга караганда, әлеге ансамбльне балалар күбрәк ярата. Менә бу түгелмени тәрбия. Ул бит шушы җырны җырлап йөри башлый, шушы бала. Һәм ул менә минем үземнең кызым, минем кызыма 9 яшь, ул машинага кирип утырса, шушы дисканы куя да, шушыны әйләндерә башлый. Без инде каядыр озын юлга чыксак, шушы диска белән кайтабыз инде. Беркем дә кумачаларга тиеш түгел, уларны бу бит димәк ачкычны тапканбыз икән шушы балаларга. Бу безнең киләчәгебез. Татарны тыңлап үсте икән, ул безнең ялаларыбызны онытмаячак. Ул безнең дәвамчыбыз булачак. Менә шуңа күрә әйтәм, күбрәк җырласыннар дим. Тыю юл белән барырга кирәкми безгә. Тыю бер вакытта да яхшыга илтми ул. Бу бит әйткәнемчә конституция ягыннан да гарантияләнә. Һәм бүгенге көндә матуррак, яхшырак эшләп кенә без юлны күрсәтә алабыз, дөрес юл икәнен. Менә бу инде яңа баштан шушы концерт залына килеп чыга. Югарырак планканы куйык. Менә сез бүген рекламаны карагыз әле. Телевидениедән дә, радиодан да реклама бара. Фәлән дигән артист бүген, мәсәлән, Батыр авылында концерт куя, Орчаның Кушлавыч авылында куя, Чистайның Бакырчы авылында куя, һәм Казанда Уникс, Мәскәү космос залы, аннары китте Париж. Берүк бит, продукт бит берүк. Сез күз алдына китерәсезме? Берүк продуктны без берүк төрле шул ук баннерлар белән, шул ук киемнәр белән авылда да шушы килеш, шәһәрдә дә шушы килеш, чит илгә чыксак та шушы килеш. Күз алдына китерәсезме? Айырма булырга тиеш, мин аңлыйм, продукция шул ук булырга мөмкин. Монда бирү, кешегә илтеп җиткерү мөмкинлекләре, шартлары икенче төрле булырга тиеш әлбәттә. Югарырак планкадан. Ул әлбәттә мөмкин техник мөмкинлекләр аша. Затлылык аша. Күз алдына китерегез. Без бит инде, мәсәлән, авыл клубларында гардероблар куя алмыйбыз. Алар теге үз киеме белән генә килеп керә, аның авылның гадиләштерү анда шулай ук киң таралган. Ул үзебезчә генә. Менә без ничек урамда сөйләшәбез, шулай гына сәнгати әйбер бит булырга тиеш. Без бит нәрсәдер әйтергә тиеш концерт аша. Уйланырга тиеш. Или кеше әгәр дә концертны тәмамлап үзенең якыннарына шалтыратып алса, или шушы концертка чакырса, менә безнең эшебез ни? Безнең барыбызның да эшебез шушы менә культурада эшләүчеләрнең. Халыкка менә бу булгавыр авыр замананы ничектер җыраша, шушы мероприятиеләр аша җиңеләйтергә, безне горурлык хисе тота берләштереп, горурлык хисе тудырырга кирәк. Менә шушы безнең задачабыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат.
Татар информ мәгълүмат агентлыгы.